Любой жакет өстеннән киеп йөрергә була, уңайлы. Яшьләр инде һәм төрле-төрле төсләрне дә булдырдык. Серый, кара, бордо, караңгы зәңгәр. Бүгенге көндә Кытай белән ярышып буламы? Шиксез. Юк. Базарда эшлисез. Кытай белән ярышырга беркайчан да белмим, булыр микән, юк микән. Кытай белән ярышу нәрсә? Без качество белән, Аллага шөкер, сыйфаты буенча алдыра алабыз инде. Алар күплек белән алдыра алалар. Билгеле. Камилә, нинди матур күлмәк теккәнсең, кигәнсең, кем текте аны? Ләйлә апаның фирмасы. Ләйлә апаның фирмасы? Ләйлә. Син шулай киеп йөрисеңме аны көн саен шундый матур күлмәкләр? Күлмәк бәйрәмгә. Сейчас, альхамдулилля, очень много дизайнеров, которые шьют просто потрясающую одежду. Кто хочет подчеркнуть фигуру, можно подчеркнуть. Кто хочет свободно, пожалуйста, есть и красивые абайи, и все. И женщины, поэтому сейчас, особенно в Казани, нам вообще особенно везет здесь, поскольку очень много мусульманских магазинов. Можно и сейчас очень много разных мастер-классов, где научат и красиво платок завязывать. В Казани живете, вам легко найти мусульманскую одежду? Или в Индонезии легче? В Индонезии легче, чем в Казани, конечно. Чем? Ну, здесь лучше, чем в других городах. Тренд fashion в Индонезии это сейчас платье, цветное платье, не так черное или серое. Татар кызы буларак, минем әлбәттә инде безнең Татарстаныбызда татар халык, татар милли бизәкләре белән булган күлмәкләр күрәсе килә күбрәк. На мне сейчас бренд Джамиля Style. Это бренд, который производится у нас в Казани, у них свое производство. И данный костюм — это лимитированная коллекция. Она создана ручная работа, ручная работа, так скажем. Дизайнер мусульманский, который действительно производит одежду по нормам шариат, и становится все меньше и меньше. К сожалению, да, к сожалению, влияние общества вызывает тому, что дизайнер начинает шить более узкую одежду, например, одежду где-то что-то просвечивает какой-то материал. Это запрещено по шариату. Кызганычка каршы, монда ир-атлар киеме булмаса да, барыбер инде кызлар Үзеңә дә карар идең, әйме? Кызлар бәхетле булгач, инде без дә бәхетле бит инде шулай. Ә үзеңнең хатынга теләр идеңме шундый заманча киемнәр? Мөселманча һәм заманча. Минем хатыным шулай йөрсә, шундый заманча матур булып, минем иманым тагын да көчлерәк булыр дип уйлыйм. Үзләренең